Быйыл кышын Зәйдә Татарстан кинематографистлары «Исәнме, сез» фильмын төшерә башлаган иде. 10 августта яңа бер төркем артист, кино төшерүчеләр килеп эшне дәвам итә. Картина якташыбыз драматург Мансур Гыйләҗев сценарий буенча төшерелә. Режиссеры Татарстан кинематографистлар берлеге рәисе, республиканың атказанган сәнгать эшлеклесе Илдар Яхвәров. Biz менә Мансур Гыйләҗев әсәре буенча «Исәнме, сез» дигән кино өстендә эшлибез. Инде без Зәй районына кыш көне килеп киткән идек, сезнең белән очрашкан идек. Менә хәзер яңадан җәй көне килдек. Сезгә килгәнче Сарман районында булдык. Хәзер монда килдек. Аллага шөкер, кайсы районга барсак та безне бик җылы каршы алалар. Һәм инде шушы кинобыз өстендә без бик җигелеп, җентекләп эшлибез. Чөнки үзебезнең татар халкы турында фильм төшерәбез. Чын татарча, чисто татарча фильм. Бу фильмга Татарстанның барлык театрыннан да артистлар җыелды. Камал театрыннан да, Тинчурин театрыннан да, Әлмәт, Нижнекамск һәм моның кинога төшмәгән артистлар да бар. Аларны чакыргач, алар бик шатланып ризалаштылар. Алла бирсә, менә киләсе елларга, шушы вакытларга киноның премьерасын көтеп калабыз. Миңа калса, Зәй халкына да, гомумән барлык татар халкына да бу фильмны күрү мөмкинлеге булачак, Алла бирсә. Фильмны төшерү Аркадий ресторанында туй күренешеннән башланды. Туй күренеше өчен Массовкада район мәдәният хезмәткәрләре катнашты. Biz bu киноның массовкасында 3нче тапкыр катнашабыз. Biz беренчесендә медсестралар булып катнаштык. Һәм инде икенчесендә без судта катнаштык. Һәм менә бу 3нчесендә туйда катнашабыз. Чыннан да бу кино безнең Зәй өчен бик тарихи кино бу. Biz белгән кешеләрнең тормышын чагылдыра торган кино. Махсус менә ул гаиләне мин үзем шәхсән бик якыннан беләм. Бүгенге туйда менә аларның төп геройлары, мин инде шуның белән сөенәм, мин аларның гаилә бәйрәмнәрен бик күп тапкырлар алып барган кеше һәм аларның малайларының туйларын үткәргән кеше буларак та бу кино минем өчен якын. Туйда баш герой сеңлесе Гүзәлиянең кызы туйы төшерелде. Гүзәлияне исә Кариев исемендәге Татар дәүләт яшь тамашачы театрында эшләгән Зәй кызы Лилия Сергеева уйный. Разив Галиевичка бик зур рәхмәт. Безне монда бик җылы каршы алалар. Турурныбызда ашау ишүдә барысы да менә төрле фильмга төшерергә кирәк булган безгә локацияләрне барысыны бөтен яклап хезмәт күрсәтәләр. Бик зур рәхмәт аларга. Фильм төшерү Зәйдә 13 көн дәвам итәчәк. Бу процессны күрергә теләүче зәйлеләр әлеге форсатны кулдан ычкындырмаслар шәт. Рәзимә Кашапова, Юлия Казамарова, Татарстан хәбәрләре.